Киттек. Сәлам икән. Сөйлә. Хөрмәтле, мөхтәрәм дуслар, без бүген Вашингтоннан кайтып киләбез. Мин бу айны өченче тапкыр уже Вашингтонга барам. Грубо говоря, яшим дисәк тә була. Ни өчен мин барам Вашингтонга? Хатынга виза ясап маташабыз, наконец-то алдык. Без бардык Вашингтонга. Рузаль барганда да җоклады. Менә бу Рузаль. Шуннан кайтканда да җоклады. Әле дә җоклый. Оператор Ришат. Һәм бүген туры эфирда алып баручысы мин, Эльмир. Нәмә сөйләргә? Нәмә сөйлибез? Нәрсә сөйләргә? Саф һава, яшел үлән, зәңгәр Син, күк. син, син әйдә бүген барлыкка килгән канал турында сөйлә. Бүгенге Анда, анда, а, анда, точно. анда, анда нинди контент булачак? Кем өчен ул? Нәрсә соң әле ул контент нәмә әле ул? Кем әле ул? Кайсы ул? Ә? Контент нәмә? Нинди, Син- нинди, син теге- нинди тематикада анда син теге- булачак син теге видеолар? авылдагы мәктәптәге сүзләр белән теге яңа сүзләрне кыстырма, мине аптыратма. Ни, тематикасы, короче, менә һа бөтен дөнья кемнең эше юк әби. Бар да блогер, беләсең. Үзләре дә белми нәмәки. Баласы да юк, чагасы да юк, ире дә юк, но блогерлар алар бар да. Мин дә очередной тагын бер блогер булырга уйладым аны. Блогер түгел инде, просто җыен кирәк, кирәкмәгән видеоларны яздырып, шушында тутырып, бер 20 елдан соң сокланып карап утырырга. Лично үземә ясыйм бу каналны. Вообще берсе дә карамаса, бер дә күңелем пошмаячак. Вообще карамасыннар, еще лучше. Үзем өчен саклыйм менә. Ну, караса, карап шунда берәр негативный коммент калсагыз еще да әйбәт. Позитив әйбер язмагыз, негативный языгыз. Теләсә нәмә сөйли. Только негативныйны языгыз, әме? И желательно бу контент, беләсеңме, контент, контент. Авыл малайлары, авыл кызлары, авыл җегетләре, вообще авыл тормышы белән таныш булган. Гомумән авыл халкы булачак. Контент авылда, авыл. Бу монда сөйләшәк, ничек чөгендер утыртырга, ничек бәрәңге утыртырга, ничек утын кисәргә, ничек машина төзәтергә, ничек машинаны сүтәргә, ничек кызлар белән танышырга, ничек өйләнергә, ничек никах укытырга. Там үзебезнең гореф-гадәтләрне сөйләячәкбез. Бәлки, булган мероприятиеләрдә Булган видеолар. мероприятиеләрдә видеоларны куербыз. Давай там берәр матур сүз әйт әле, контент кебек, шундый, чтоб теге акыллы дип уйласыннар. Нинди сүз тагын әйт, кыстырып җибәрә шунда. Ярар. Син бу видеолар белән ни әйтергә теләячәксең халыкка? Халыкка. Беләсеңме, шулай дип сораган инде үземне әллә кем дип почувствовал сразу, беләсеңме? Теге, понимаешь, прямо үсеп киттем дигәндәй тик торганнан. Нәрсә әйтергә теләсем килә? Нәрсә әйтәсем килә? Теге, ничектер менә мәгънәсе аның әлеге дә баягы 100 тапкыр, 1000 тапкыр кабатланган татарлар төрле җирдә яшәп, нәрсәдер эшләп, нәрсәдер әйтеп, йөреп, эшләп йөреп. Но иң нигә күбрәк инде сөйлисе килә монда бизнес турында менә яңа гына ниндидер кемдер эш башлап җибәргән, я булмаса уже ниндидер эш алып барган, үзебезнең менә җегетләр, кызлар анда кайдадыр үзләренең эшләрен ничек алып баралар. Һәм күбрәк инде үзебезнең менә үзебезнең халыкта ниндидер шундый эшкуарлык сыйфатларын арттырыр өчен шушы видео ниндидер ярдәм итсә, бик шәп булыр дип уйлыйм. Миңа инде аның самый ние файдасы, кешегә файдасы тисен. Теге зәңгәр күк, сары һава, каеннарым дигән җырларны аны уйдам нәрсә инде 2 минуттан кеше бәхетле и все бетте. Аның бернинди файдасы да юк. Очередной җыр инде ул. Ә бу именно менә шуны карап, менә кешеләр ничек эшли икән. Күбрәк инде мин теге аш-су общепит инде. Общепитта мин үзем эшләгәч, шул аш-су турында күп төшеребез, сөйләрмен дип уйлыйм. И ничек Америкага кешеләр килеп яшәп китә монда, ничек беренче тапкыр аякка басалар. Менә кайсы районнардан, күбрәк инде шу Татарстаннан, Башкортстаннан килгән җегетләр. Егетләр, кызлар, ничек монда? Бәлки, бәлки алар белән интервью да яздырырбыз. Интервью да бәлки яздырырбыз, син исән булсаң. Алла бирсә. Алла бирсә. Э, шундый менә инде кыска гына видеолар ясап алар турында. Э, гомумән, бу вообще бу менә бу, бу менә әле эшләгән эшнең канал дисеңме әле? Әйе. Шул канал. Бернинди ни юк аның. Именно менә үземнең белгәннәрне э, уртаклашыр өчен читтәге һәм Башкортстаннан, Татарстан, башка төбәкләрдә яшәгән татарлар шуны карап үзләренә ниндидер мотивация алып, яңа эшләр башлап җибәрергә һәм якынаерга, аралашырга, бер-береңне танырга, э, шуннан бер-береңне белергә һәм э, без действительно безнең татарлар арасында бик уңган, булдырган кешеләр бик күп бит алар. Вообще алар бик күп инде. Менә алар турында яздырып, күбрәк сөйләп. Э, шул шундыйрак характерда нәрсәдер тырыштырып карарбыз инде елга хотя бы бер ике видео чыгарырбыз. Чөнки теге башлаган әйбер күп. Обычно башларга да ташларга яратам мин. Мин мин уйлыйм теге ничектер моны алып барырбыз. Синең ярдәм белән. Алла бирсә. Алла бирсә. Тагын нәмәкәй. Сөйләмә икән. Ярар. Озын сүзнең кыскасы. Озын сүзнең кыскасы, бу каналга язылып тормагыз, вакытыгызны нитмәгез теге, просто ике күз белән генә карап алыгыз, что бар икән дип, нитеп теге шунда вот шундый нәрсә дә бар икән дип нитеп искә алып куегыз. Все, давайте, исән сау. Менә юлны төшер, без әле бүген Вашингтоннан кайтып киләбез. Бүген безнең 18 сентябрь. Рузаль йоклый, Ришат төшерә. В общем, как обычно. Как обычно.